Эле келе, окуйлары схема турдуктуу, уткурлугубузду текшерип алайык. Өзүнүн тыйнактыгы, адаптивдиги менен айрылып турган кайсы бир башкорт кызы-кыздары Шухатында акылы, күчтүү рухлуу болгон. Улар тарабында бүгүнкү күнгө легендалар, риваяттар келип жеткен. Һәм мен уйлайм, ысын башкорт кызы шундай ук күчтүү рухлуу, бик нык акыллуу болгон тиеш. Заманынан бир тең алга гына түгел, ә заманды үзүнүн артынан киертергә тиеш деп уйлайм. Матурлык күйдесин, ахылык күңелесин. Шына кәнде аңлат етпетә. Кешенең тышкы ягы гына түгел, эске ягы ла матур булырга тиешсен ки, холык кеше холык менен гомер бойы яшай, ә матурлык вакыт булса. Фаримар, фарим зүлфия. Өсін сұрау, үйлөзі. Изгіліктің іртәғі кесі ең. Оша әйтімді несі қамайын? Яхшы уйлар менен, изге ниеттер менен яшәргә тиешбез. Сөнки бер көн һайын, әгәр дә бәләкәй генә яхшылыктар эшләһәк, бу дөнья ише дә яктырыр ине. Шуга минем уйлавымса, бу әйтем бик матур. Рәхмәт, Илюза. Инешеме, мәкәл менән ризамы һәм ни өчен? Бұл мәкәлме мен тулыһынса риза. Ысынлап та, һәр кеше бұл тормошта үз юлын табар алдынан зур гына хаталар эшләй. Кемдергәләр бұл хаталар әйтеп үтә, кемдергәләр тормошын үзгәртә. Бұл мәкәл күп кенә әтәрләрдә исбат ителә. Мәсәлән, енәйәт һәм яза әтәрендә Радио Раскольников үз мөхәббәтен, үз тыныслыгын табар өчен нинди генә хаталар эшләй. Менің ойлауымса, білімлі қыз ол көпті өте ала, көпті біле, көпті өте башқара ала деп ойлайым. Афарин қыздар, башқұрт қолылары бар ерделі үлгір. Ну что ж, наши все конкурсантки отлично справились с заданием.